Менә дөресен әйтик. Сезгә җавап. Мин бер тапкыр да алышмаска тырышам. Кешене рәнҗетәсем килми, ләкин дөрес әйтүем белән кайвакытта рәнҗетәм. Кешене алдасаң күңеле була. Кешене теге күңел булсын өчен эшләп җибәрәсең, обещать җибәрәсең. Мин алар эшләмим, мин дөресен әйтәм. Шуңа күрә мин кайвакытта усал булып калам, начар булып калам. Менә быел 30 сезон 37 еллык дуслык бәйле Әфәр Тәкшиметов белән. 37 еллык. Бер җыр алмыйм. Ядкәр уже ярты картайдык. Бергә эшләгән дустымның бергә укыган 37, 38 ел була. Шуның бер җырын таба алмыйм елгаларда программада. Таптык бер җырын. Озын толымны гүзәлгә дигән бер җыры бар. Матур гына, Ләйлә Дәүләтова язган. Чәч турында проблемасын күтәрәм дигән идем. Элек чәч була торган иде ул элек. Или озын, или кыска. Хәзер кызыл, яшел, җирән, сары, ямьсез чәче бит хәзер 100 төрле чәч. Ул була торган заманда или озын, или кыска хатын-кыз чәче. Шушы теманы күтәреп алып дигән, юк инде алай кирәкми, бу җыр түгел инде ул дип үзе теләде. Дустымның җыры җырладым, чәй юк, юлия көттердек. В основном Физәр Мортазин. Ул минем бер вакытта да кесә композитор булмады. Иң күп җыр язган минем репертуарда Физәр. Шуңа күрә.